Мөхтәрәм кунаклар булганда инде 2 сәгать ара сизелми дә үтеп киткәндер сезнең өчен дә, ләкин әле саубуллашыр алдыннан сөйләшер сүзебез бар, Флюра ханым. Флюра ханым, дөрестән дә сорыйсы сорауларыбыз сездән шактый иде, ләкин иң кадерлесе менә бик хөрмәт белән минем һәр җырым кеше гомеренең бер көне кебек. Ә кеше гомереннән бер генә көнне дә сызып ташлап булмый дип язгансыз менә шушы китабыгызның баш сүзендә. Шушы тулы иҗат борчу, сагышлар белән, мәшәкатьләр белән тулы гомердә инде бергә хезмәт иткән иҗатташларыгызның очрашуларында күрәбез сезне, искә алу кичәләрендә күрәбез. Бу инде дуслар хакын хаклап, алар белән булган матур истәлекләрне уртаклашу миңа калса үзе бер изге гамәлдер. Шулай инде менә пенсиягә чыкканыма 20 елдан артык бит инде минем. Хәзер бер көндә җырламыйча торган юк дип әйтергә була. Чөнки менә кая булса да чакырсалар инде мин барырга тырышам. Бернинди нәрсә миңа фонограмма кирәкми, бер нәрсә кирәкми әле, шул килеш җырларга тырышам дигәндәй. Менә хәзер безнең шундый матур гадәт ничектер кереп китте. Вафира Гыйззәтуллинаны искә алу кичәсе булды, Зиннур Нурмөхәммәтовны искә алу кичәсе булды, бергә эшләгән кешеләр. Рәхимкуловның нәрсәсен клубка исемен биреп, Шаймырзага кайттык. Алдагы туган якларына кайттык, такталар ачтылар. Әйтик, анда менә һәм филармония залында да аны искә алу кичәсе булды. Искиткеч кеше иде бит инде Рәхимкулов та, бик безнең халкыбызның иң яраткан җырчыларының берсе иде бит инде ул. Менә шулай иттереп, аның белән дә 7 елдан артык бергә эшләргә туры килде. Бергә эшләгән кешеләрне искә алу бик күңелле. Менә бер вакытны Рәхимкулов кичәсе көнне, мин әйтәм, бер дә кәефем юк инде, Рамил ничек кенә барырга инде. Безгә дә килмәсләр бит аннан соң, диде. Ни әйтә, Рамил Курамшин әйтә. Шулай итеп безгә дә килсеннәр дип барабыз инде һәммәсенә дә. Әле менә Гөлшат Зәйнашевның 80 еллык уңае белән аның туган авылларына ике авылда, ике мәктәптә аның такта ачтылар, истәлек тактасы ачтылар. Ул вакытта булдык һәм Әлмәтнең, Әлмәт түгел, Минзәләнең театрында кич белән аның җырларыннан, шигырьләреннән оештырган булганнар икән фестиваль. Шунда 6 кеше нәрсә булган инде? Лауреат булган. Алар чыгыш ясадылар һәм без чыгыш ясадык. Бик күп Казаннан бик күп җыелдык. Мәсхүт Имашев анда, Искәндәр. Менә шулай халык ничектер. Менә шундый бай эчтәлекле очрашулар һәрвакыт булып торсын һәм һәрвакыт исән-сау шушы очрашуларда сезнең белән күрешергә язсын. Студиябездә дә сезне көтеп калабыз. Инде алда тагын берсенә-берсе матур күрешүләргә кадәр дип. Флюра ханым, инде бүгенге сөйләшүне нәкъ менә сезнең хакта язылган шигъри юллар белән тәмамлыйсы килә. Саф аһәңле җырдан җан тетри, җан тетрәтә синең җырларың. Кайгы сагышлары искә төшә, искә төшә үткән елларың, дип язган Сафуан Муллагалиев. Аллаһы Тәгалә сезгә озын гомерләр биреп, алдагы көннәрдә дә әле моңлы тавышыгыз белән, инде бер көндә дә кабатланмас моңлы тавышыгыз белән сөендереп яшәргә язсын тамашачыларны. Амин, рәхмәт бик зур үзегезгә монда чакырган өчен һәм халыкка инде әйтик, тамашачыларга мин исәнлек телим. Исәнлек булса, Сабан туйларда бик күңелле булыр. Башка бәйрәмнәрдә эзсез үтмәс, халык үзенең исәнлеге белән матур итеп яшәргә язсын. Сау сәламәт яшәргә язсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең белән киләсе атнаның шимбәсенә кадәр саубуллашабыз. Элемтәгә чыгу өчен, белешмәләр өчен телефон номерларыбыз 570 50 32. Сау сәламәт булып, бәйрәмнәребезне бергә гөрләшеп үткәрергә язсын. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр. Сау булыгыз. Wow.